Әтліш, Шәшәк һәм алқышларына түгел шигырь дә бар иде. Илсияны көткәндә. 28-і безгә Илсия килә икән. Районыбыз клубында зур концерт бирә икән. Иҗатташ дусларында ул һич тә калдырмый икән. Концертта озак барса да һич тә ардырмый икән. Инде концертка билетлар күптән сатылып беткән. Бәдретдинова килүен халык сагынып көткән. Хатırгысы булмаса да ул чын халык артисты. Шуңа бик тә яраталар бездә мондый артистны. Һәрбер җырында да бит ул дөреслекне җиткерә. Путин абыеңа да ул дәлилләрен китерә. Тавышы үзенчәлекле, аерыла алмый тыңлыйсың. Аның җырлавын ишеткәч, башка канал куймыйсың. Фигурасы да бик матур, һич сокланып туймыйсың. Нигә безнең күршедә үк тормый диеп уйлыйсың. Шигырьлекне дә күп итеп биргән бит аңа Ходай. Һәр чак безне шатландырып, яшәсең әле шулай. Тавышларың карлыкмасын, йөзең гел матур булсын. Син концерт бирәсез аллар, һәр вакыт булып торсын. Шундый матур, шундый затлы һәм матур шигырь булган. Алла рәхмәт яусын сезгә, бигрәк хәбәр итәләр. Икене кирәк сезгә. Ике штук кирәк. Минем өчен бик кадерле бу. Мин мондый шигырьләрнең барысын да туплап саклап торам. Исәнлектә очрашканча кадәр хөрмәтегез өчен мең рәхмәт сезгә. Все, бетте, кайтабыз.